Ган Абдиллахи кала кала Расулуллах саллаллаху алейхи вассалям, инна Аллаха касама бейнакум ахлакакум, кама касама бейнакум арзакакум. Габдуллах хәбәр итә, Аллаһның илчесе әйтте, чынлыкта Аллаһ сезнең арагызда ризыкларыгызны бүлеп биргән сыман, шулай ук холыкларыгызны бүлде. Ягъни әхлакларыгызны бүлеп бирде. Сезгә холык бүлеп бирде. Ва инна Аллаха югти дунья ман юхиббу ва ман ла юхиб. Һәм чынлыкта Аллаһ бу дөньяны яраткан бәндәсенә дә бирә, шулай ук яратмаган бәндәсенә дә бирә. Ва ла югтил имана илля ман ахаб. Ләкин иманны бары тик калдыр. Бер, ба, ләкин иманны бары тик яраткан кешесенә генә бирә. Фәмән данна бил мали ан юнфикаху ва хафал гадуа ан юҗахидаху ва хабал ләйла ан юкабидаху. Һәм кем дә кем Аллаһ юлында малын сарыф итәргә саранлана икән, һәм шулай ук дошман белән җиһад кылырга, дошман белән сугышырга курка икән, шулай ук төннең караңгылыгыннан, я инде караңгы төннән курка икән, фәл юксир мин каули субханаллах. Вәлхамдулиллах, ва ла илаһа иллаллах, валлаху акбар. Субханаллах. Вәлхамдулиллах, ва ла илаһа иллаллаху, Аллаху акбар сүзләрен ешрак әйтсен. Хәдистә күргәнебезчә, гомумән кешеләргә карап та аңлашыла, кешеләрнең бер-берсеннән холыклары, әхлаклары белән аерылып торуы. Һәм күркәм холык, күркәм холык ул Аллаһның нигъмәте. Аллаһ биргән нигъмәт. Һәм кешенең холкы, кешенең холкы күркәмләнгән саен, ягъни аның күркәм холыгы арткан саен, аның иманы арта. Аның иманы арта. Һәм инде шуңа күрә бүген әгәр синең үзеңнең холкыңда катылык, түбән холыклы күрәсең икән, димәк, Аллаһ сиңа бу нигъмәтне бирми. Моңа ниндидер сәбәп бар. Гафу үтенергә кирәк, Аллаһка гыйбадәт кылырга кирәк. Чөнки бу Аллаһның нигъмәте. Шулай ук бу хәдистән күрәбез, һәрбер кешегә ризыкның бүленеп бирүе. Һәрбер кешегә туганнан алып үлгәнгәчегә кадәр ризыгы бүленеп бирелгән. Һәм ул, һәм ул аннан артыгын да ала алмаячак, һәм шуннан аның ризыгы кимемәчәк тә, кимемәячәк тәген. Әлбәттә, сәбәп без әйтәбез, Аллаһ ризык бүлеп биргән дигәндә сәбәпләрне калдырырга кирәк дип әйтмибез. Кеше кулыннан килгәнчә ризык эзләгәндә, ризык тапканда сәбәбен кылырга кирәк, кылырга тиеш. Ягъни бер э, кырыйдан икенче кырыйдан китәргә кирәк түгел. Кайбер кешеләр бүген барлык нәрсәләрен калдырып, хәтта аларны барлыкка китергән Аллаһка гыйбадәтләрен калдырып, иртәдән кичкә кадәр шушы ризыкны алыр өчен сәбәпләрен кылып йөриләр. Валлаһи, әгәр син иртәдән кичкә кадәр, хәтта төнен йокламыйча да эшләсәң, шушы ризык артыннан йөрсәң, Аллаһ язганнан артыгын син ала алмаячаксың. Аллаһ язганнан артыгын ала алмаячаксың. Һәм икенче кырый кешеләр алар сәбәпләрен калдыралар. Юк, сәбәпләрне калдыра кирәк түгел. Булдыра алганча сәбәпләрне кыласың. Һәм инде Аллаһ сиңа шушы сәбәпләрне кылганнан соң, сиңа күпме язган, шуның кадәр сиңа Аллаһ бирәчәк. Артыгы да түгел, һәм аннан ким дә түгел. Һәм инде бик мөһим мәсьәлә. Бу хәдистә килә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Аллаһ Раббыбыз бу дөньяны яраткан кешесенә дә бирә, яратмаган кешесенә дә бирә. Шуңа күрә әгәр бүген берәр кешенең малы артып, бу дөньяны төрле яктан бу дөнья аңа килә икән, бу дөньяның төрле ишекләре ачык икән, бу аңлатмый аңа Аллаһ аны бу кешене ярата дип. Чөнки бүген кайбер кеше әйтәр, кара инде син моңа менә гөнаһ эшләп йөри, ләкин аның бар нәрсәсе дә бар дип. Бу аңлатмый Аллаһ бу кешене ярата дип. Чөнки Аллаһ бу дөньяны яраткан кешенә бирә, яратмаган кешесенә дә бирә. Һәм инде әгәр Аллаһ бу дөньяны яратмаган кешенә дә бирә икән, Бу сүзләрнең мәгънәсе, димәк, бу дөньяның бер кыйммәте дә юк. Чөнки әгәр бу дөньяның кыйммәте булса, Аллаһ аны яратмаган кешенә бирмәс иде. Без сеннән башка хәдистә алдык, әгәр бу дөньяның бәясе черки канатына торса, Аллаһ кәферләргә бер йотым су да бирмәс иде. Шулай пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм бер тапкыр базардан барганда сәхабәләр белән үлгән кәҗә бәтиен күтәреп әйтте, бу бәтине берәр кеше, берәрегез бер дирхамга сатып аламы диде. Сәхабәләр әйттеләр, юк, Аллаһның илчесе, ә ул безгә бушка да кирәк түгел. Бу бит үлгән кәҗә бәтие, колаклары киселгән. Шуннан соң Аллаһның илчесе әйтте, менә бу дөнья Аллаһ өчен бу кәҗә бәтиеннән дә түбәнрәк. Бу кәҗә бәтиеннән, бәтиеннән дә түбәнрәк. Ләкин Ләкин иманны, иманны Аллаһ яраткан кешесенә генә бирә. Бары тик яраткан кешесенә генә бирә. Шуңа күрә син бүген дөнья малына чумып, дөнья малына чумып, иманлы синнән түбән кешене күрәсең икән, горурланма аның каршында. Иманлы кешене күрәсең икән, димәк бу Аллаһның яраткан бәндәсе. Чөнки Аллаһ иманны бары тик яраткан бәндәсенә генә бирә. Без бүген иләштек, яратабыз кешене шушы дөньядагы булган дәрәҗәтенә карап, дәрәҗәсенә карап, малына карап бәя бирәбез. Юк, бәлки бу Аллаһ бу кешене күрә алмыйдыр. Бу ул аңа бу дөньяны бирә, бар тик аны адаштырыр өчен, соңыннан тотып алыр өчен. Ләкин иманлы кешене күрәсең икән, бел, бу Аллаһның яраткан бәндәсе. Бу Аллаһның яраткан бәндәсе һәм бу кешегә ниндидер начарлык кылырга, сүз белән булсынмы ул, гамәл белән булсынмы, курык. Чөнки Аллаһ субхана тәгалә әйтте, кем минем яраткан бәндәмә авырлык китерә, мин бу кешегә сугыш белдерәм диде. Кем минем яраткан бәндәмә авырлык китерә, мин аңа сугыш белдерәм диде. Шуңа күрә иманлы кешене күрәсең икән, аңа начарлык, аңа явызлык кылырга курык. Һәм ул синең алдында түбән, син э, ягъни аңа түбән итеп карама, чөнки бу Аллаһның яраткан бәндәсе. Аңладыгызмы? Шулай ук э, бу хәдистә Аллаһны зикер итү. Аллаһны зикер итү нинди сүзләр? Кем истә калдырды? Һа? Әйт. Әйе. Субханаллахи вальхамдулиллахи ва ла илаһа иллаллаху валлаху акбар. Субханаллах мәгънәсе Аллаһ барлык кимчелекләрдән кимчелекләрдән дә пак. Аллаһ камил. Ва ла илаһа иллаллах вальхамдулиллах, ягъни барлык мактаулар мактаулар бар тик Аллаһка гына. Ва ла илаһа иллаллах әйткәнемчә Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк. Гыйбадәт кылырдай лаеклы зат юк. Валлаху әкбәр, Аллаһ бар нәрсәдән дә бөек. Һәм бу сүзләрне әйтү бу шулай Аллаһның хәзинәсе булып тора кешеләр өчен. Ягъни белек э, кыска гына вакыт, җиңел генә гамәл, ләкин аның әҗер савабы зур. Һәм шулай бу сүзләр нинди авырудан дәва булып тора? Бу хәдистә килде. Ә? Саранлыктан дәва булып тора. Әгәр син бүген саранланасың икән, шушы сүзләрне ешрак әйт. Шулай ук э, куркаклыктан дәва булып тора. Саранлыктан һәм куркаклыктан дәва булып тора. Шуңа күрә син бүген саран икәнсең, куркак икәнсең, шушы сүзләрне ешрак әйт һәм синнән Аллаһ сине Аллаһ субхана шушы авырудан дәвалаячак. Шушы сүзләрне әйткәнең өчен һәм зур әҗер савапка лаек булырсың. Дәвам итәм.